Салават күпере бүген гөрли. Танылган балалар журналының 30 еллык юбилей кичәсендә язучылар, аны башлап җибәрүче мөхәррирләр һәм әлбәттә балалар. Язучы Зиннур Хөснетдинов 1989 елда татар телле балалар журналын булдыру турында әле уйлап кына йөрсә, аның беренче санын инде 1 елдан ук кулына ала. 20 000 тираж. Хәзер бит подписка дип әйтәбез, әбүнә дип әйме, язу бара. Салават күпере журналына 5 ел буена бер инде без әбүнә подписка эшләмәдек. 20 000 тираж таралды да бетте. Беренче тираж фин кәгазендә затлы буяулар кулланып басыла һәм татар дөньясына зур бер яңалык булып килеп керә. Бүген исә замана баласының игътибарын төсле рәсемнәр белән генә җәлеп итеп булмый. Яңа чыгучы журналлар смартфон, интернет белән бәйле. Журналдагы махсус QR-кодлар ярдәмендә язмага кагылышлы өстәмә мәгълүмат алырга мөмкин. Журнал гына түгел, ул дөрестән дә хәзер мультимедиа басма һәм без дә сезнең белән нәхәс студияда, балалар студиясында балалар монда үзләре төшәләр, алар безнең төп геройлар. Әмнә журналда тупланган балалар иҗаты үзгәрешсез кала. Бер тапкыр кулларына алсалар, сабыйлар бу басмадан бер кайчан да аерылмый. Мин Салават күперен алганда, минем апаларым, әнием укыйды, ә мин аны бик теләп рәсемнәрен карап бара идем. Бәйрәмдә журнал оештырган минем шүркә конкурсына да нәтиҗәләр ясалды. Монда балалар Салават күпере символын, шүрәле оныгы, шүркәне үз куллары белән ясарга тиеш була. Беренчелекне Арча районыннан Мәликә Хидиятуллина алды. Истәлекле бүләкләрне Татмедиа җитәкчесе Шамил Садыйков тапшырды. Мин Салават күперен бик яратам һәм шат. 30 еллык журнал һаман яшь һәм заманча. Салават күперенең тугрылыклы укучылары инде бүген үзләре әтияни. Яшь буынга милли мәдәни тәрбия үрнәге булган журналның укучылары өстәлеп кенә торсын. Динә Исам, Динва Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.